Әссәламү галәйкүм вә рахматуллахи вә баракатух. Мин инде үземнең яңа блогны башлап җибәрәм. Бүген җомга. Үзенең чисталыгын, сафлыгы белән уртаклашу нияте белән килә. Аны каршы алалар ташлар белән. Шулай итеп, дуслар, юлны тоттык без Яшел Үзәнгә. Көннәр айсыз, көн кояшсыз. Монда вообще язгы настроение. Татар ютубын күтәрергә кирәк. Каналында влоглар кайчан чыга ул яңа сериясе без гел карап барабыз, гел карап барабыз. Ребята, вот реально чувствуется то, что подстава. Вы плохо, плохо играете. Китегез! Китегез монда! Уходите отсюда! А! А! Итак, поехали. Поехали. Монда звук. Столько не надо здесь. Влоги Салавата Миниханова. Смотрите. А, Рәхмәтов соңга кала. Без инде концерттан Казанга кайтып җиттек. Надо подзаправиться. Хорошего бензинчика. А, третья колонка 95-го желаете до полного? Да. Хорошо, заправляйтесь. Киттек без Нижгар якларына, Уразовка дигән авылга. Анда бүген хәләл туй. Ә иң кызыгы, анда стакан дигән церемония бар. Һәм шушы церемонияне без сезгә күрсәтербез. Нәкъ шушында без Мин сине озак эзләдем дигән клипны төшердек. Теге өйдә утырдым мин. Менә дуслар, без килеп җиттек. Менә шунда өстә кафе Идел, Уразовканың бөтен туйлары шушында үтә. Бердәнбер шушындый зур кафе, монда 200 дән артык кеше булачак бүген. Ничек үтер микән, ничек сыешып бетерерләр микән? Карап карарбыз. Карагыз әле, дуслар. Монда ничә кеше бүген? 200 дән артык кеше. Ничек үткәреп бетербез микән бүгенге чараны, не знаю. Но будем стараться зажигать. Бүген хәләл туй булачак, дуслар. Бары тик хәләл генә. Күзләреңә туры карап, сөю сүзен әйтим. Әллә инде мин бакчамда гөлләр бүләк итим. Мәхәббәт? Что это? Мәхәббәт угы. М.Э. Вот и приехали еще артисты. Мощный юллар, мощный. Да, да. Без разницы. 350 километр булачак. Кызлар, ну хәлләр ничек? Нормально? Исәнмесез? Исәнмесез? Ребят, привет! Привет, привет! Әле бит берничә минуттан стакан дигән церемония башлана. Менә безнең, ну, Татарстанда без белми стаканның нәрсә икән, нәрсәсе ул? Стакан инде ул безнең борынгыдан калган гадәт. Һәрбер Илсур, син бит инде баянист. Стаканда иң бай кеше баянист, чөнки баянистка анда 5 меңләп, 5 меңләп тыгалар. Шулай шулай. Безнең борынгыдан килгән гадәт бар. Баянистка отдельный акча җыялар. Һәм борынгыдан килгән баянистлар иң бай кешеләр. Да, да, шулай. Баянистлар, муллалар. Без әле күрсәтербез сезгә, алда бөтенесе дә күрерсез. Хәзер церемония стакан башланды. Бу инде безнең якта мондый күренеш юк, но менә нәкъ Нижгар якларында бу бик еш күренеш, бик кызыклы, шуңа күрә хәзер карыйбыз. Шулай итеп, башта подноска салалар акчасын, инде конвертка безнең сыман. Күрсәтеп салалар. Һәм инде частушка җырлыйлар. Карагыз әле. Итәрләр микән безгә? Яңа тормышка күчәсең, бәхетле бул, Нуралы. Гульнас, я тебя очень сильно люблю, ты моя самая родная девочка на свете. Я тебе желаю счастья, здоровья, от всего чистого сердца. Хөрмәтле дуслар, барлык кунаклар инде котлап чыкты. Хәзер инде баян телләренә акча җыялар. Баян таптың ишек, ачтың йөрәгемнең ишеген. Дуслар, менә хәләл туйлар да менә шулай бик күңелле, бик матур үтә. Шуңа күрә барыгызга да бары тик хәләл туйларына үткәрергә телибез. Алар чыннан да бәрәкәтле, бик яхшы, бик сыйфатлы үтә. 4 тулы 3 минуттан без инде өйгә дә кайтып җиттек. Аллага шөкер, исән сау, сәламәт. Юлны тоттык без Әлмәткә, һава торышы искиткеч яхшы, кәефләр күтәренке. Правда, әзрәк кенә йокыга торды. Это Казань, егетләре. Это же Артур Марат дуэты. Красавчики. Я ваш поклонник! Мои очки отдай! Очки мои верни, братан! Привет! Без Гүзәлемнең әниләренә, әтиләренә кердек. Ягъни минем әби бабайларыма, ну әби капитально әзерләгән голубцы, өчпочмак һәм башкалар, һәм башкалар. Хәзер инде безнең берничә минуттан чыгыш. Все, кызлар, вы все, что ли, уже? Да, все. Да ладно. Пора было. Слава твоей мимики, никто там не видит. Юк, юк, юк. Все, что ли? А куда погнали-то? Челны. Мужикларыгыз беләме кая киткәнегезне? А? Смотрите, мы все покажем в влоге. Что в этот раз? Матрица киносын карыйм. Ренат абый, скажи, как ты вот так можешь резко вообще в течение минуты переодеваться и одеваться вообще? Сейчас Рустам Закиров удивляется. Сейчас, говорит, ты только на сцене был. Сейчас. Скажи. Ну, энергетика такая у меня, я живой человек. 136 гримерка. Очень весело здесь, очень весело. Күзләр тия күрмәсен, Пар былбыллардай сайрашып, яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызы туе. Тут уважает. Давай самую высокую ноту. Сейчас я, сейчас я. Нет. Вот одна из тех историй, о которых люди спорят, и ни день, ни два, много лет. Красавчик, красавчик. Григорий Лепс просто отдыхает здесь, ребят. Рустам Закиров. Роберт Миннуллинның теге шигырен генә сөйләп китегез әле, пожалуйста. Әнкәй безне Сөннән алып кайткан. Сөн суында юган идек. Төннәр буе йоклый алмый. Без үскәнне көткән идек. Без үскәнне көткән идек. Без үскәнне көткән идек. Рәхмәт. Пародист Рустам Закиров, молодец. Тамашачы бик яхшы. Кыздырды. Киләм дә. Ренат абый. Давай. Чыгышны карап тордым әле. Так, нормально вопрос. Ты меня удивляешь, брат. Миңа бик ошады. Молодец. Ренат абый, бик зур рәхмәт сиңа. Братан. Рәхмәт. Это что-то. Шуның белән, хөрмәтле дуслар, концертыбыз тамам. Иртәгә без барабыз Чаллыга, но Чаллыга барганчы әле без күп кенә шәһәрләрдә булабыз. Ренат Рахматуллин. Үтә гомер, гомер үтә. Поехали, брат! Менә соңгы влогта миңа әйттеләр, Гүзәлемне әзрәк кенә сөйләштергәлә диделәр. Шуңа күрә, Гүзәлем, давай сөйлә. Нәрсә сөйлим икән? Менә чәчәкләр биргәч бик приятно инде ул. Гүзәлем! Аквариум аша кара әле. Привет. Менә инде, дуслар, Әлмәтнең иң матур мәчете, центральный мечеть. Монда инде Әлмәт мөхтәсибәтенең приемныйсы. Фәһим хәзрәт кызганычка каршы юк. Шундый матур зал монда, карагыз әле, дуслар. Хөрмәтле дуслар, инде без менә хәзер һәрбер шәһәрдә асфальтның сыйфатын караячакбыз һәм инде Әлмәттә менә шундый велосипедный дорожкалар бар. Һәм инде карап карыйк әле, мондагы асфальт нинди икән. Ну, күренеп тора, монда не шероховатый, монда гел гладкий. Итак, попробуем. Класс просто, класс. Юк. Ничек крутить итәләр соң аны? Для этого вообще нужен опыт. Юк. Килеп чыкмый әле. Ну, я думаю, все у нас получится. Все впереди. Әлмәттән юлны тоттык Лениногорск ягына. Инде Әлмәттән Лениногорскига расстояние 36 километр. Дуслар, менә без Лениногорскиның ЗАГСына да килеп җиттек. Скорее всего, я скоро здесь буду снимать свой клип. Ребят, вот такой вот ЗАГС. Смотрите. А вообще, может ли, например, кто-нибудь из другого города просто попроситься, например, чтобы зарегистрироваться именно у вас? Это можно сделать? Потом... Лениногорск шәһәренең асфальтына нәтиҗә ясыйбыз, карап карыйк әле. Шәп! Шәп! Дуслар, Лениногорскиның бөтен матурлыгын күрәсегез килә икән, үзегез монда килеп карагыз, монда чыннан да бик матур. Ә без киттек Бөгелмәгә. Һәм инде Бөгелмәнең үзәк мәчетен хәзер мин сезгә күрсәтеп карармын. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Хәтерләсәгез, бер влогларның берсендә мин сезгә күрсәткән идем, менә шушы площадьта мин чыгыш ясаган идем. Монда бик яхшы сәхнә иде, бик. Һәм инде Бөгелмәнең асфальтын хәзер протестим. Хороший асфальт, хороший. Ә без инде Азнакайга да килеп җиттек. Хәзер Азнакайның асфальтын карарбыз, дуслар. Улица Ленина. Конечно же, обязательно кереп чыктык өйгә. Әйне күреп. Һәм менә безнең песи кара. Кил! Кил! Тетен, тетен. Әнә тетен, тетенчик. Ой. Һөнәрләрен күрсәтә. Ай, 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 звезда надо. Елга бер тапкыр Салават абыйсы төшә. Давай еще. Крутанись еще раз. Раз, два, три. Я устала. Хоп, молодец. Раз, два, три. Хоп. Хоп. Хоп, молодец. Менә инде, дуслар, без Азнакайның Ак мәчете кырыенда, чыннан да бу мәчет иң матур мәчетләрнең берсе. Менә, дуслар, без Азнакай мәчетендә, Азнакай мәчетенең икенче этажында. Ниһаять, дуслар, Азнакайның асфальтын да тестировать итәбез. Болай нормально, волнисто. Менә, дуслар, Азнакайны да күрдек. Киттек без Чаллыга. Бүген безнең анда татарча солянка кыздырабыз да һәм инде төнлә кайтып җитәбез Казанга. Алла теләсә, бисмиллахи рахмани рахим дип юлга чыгабыз. Без Чаллыга да килеп җиттек. Менә Гүзәлем молодец. Зур-зур чемоданнарны үзе алып менә. Молодец. Син кичә костюмда идең бугай? Костюмда идең бугай. Әйе, костюм белән идем бугай. Хәзер нидә? Әйе. Свитердан чыгып. Гел алмаштырып йөрисең син гастрольдә, да? Гастрольдә гел алмаштырып йөрисең. Конечно. Когда делать нечего, катаемся на скейте. На Рамиля Иматдина подсадил, короче, на скейт. Молодец, молодец, красавчик. Менә Сара Садыйкованың портреты монда. Бу инде безнең приемный. Сәмсез. Фаил Сабирҗанович үзендә түгелме? Гүзәлем, минем мондый чалбар юк бит. Минеке, братан. Мин попросил хатынымны меня помочь. Такая, за такую жену. Гол! Классно! Берничә секундтан безнең чыгыш әлегә Рөстәм Закиров җырлый. Монда безнең алып баручыларыбыз, администраторларыбыз, бөтенесе дә монда. Сез нәрсә дип уйлыйсыз? Без концерт алдында репетировать итәбезме? Юк, без хоккей карыйбыз. Безнекеләр шәпеде берне. Менә матур гына без чыгыш ясадык. Игътибар итсәгез, монда Рамилә Иматдин со своей очаровательной Наташей. Алар инде в таком образе, в черном. Ну, скажем, такие черные лебеди. А Вот. мы белые. А мы белые голубки. Бежевые. Шулай итеп, дуслар, бу влогны тамамлыйм. Минем каналга язылыгыз, лайклар куегыз, колокольчикка басыгыз һәм дә, әлбәттә, комментарийлар языгыз. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока.